Ни өчен Алиягә мондый тәкъдим ясадың? Башка кызлар белән дуэт җырлыйсың? Егетсез кызлар юк идеме ни соң? Кеше башы мөхәҗир дигән. Вакытта егетсез иде бит. Бөтен республика. Мин нәрсәдер белмим, минем фантазия уйный башлады әле монда. Иллар тынычлан, дәвам ит Искәндәр. Дөресен әйткәндә, мин 13 елдан инде үзем бик каты Ришат Айратовичның Тухва теленең иҗатын яратам. Һәм инде Ришатның иҗатын яраткач, Алиянең иҗаты белән дә шулай таныштым. Һәм чыннан да техник яктан да, тембр ягыннан да миңа Алия җырлау бик ошый иде. Шуңа күрә миңа калса, мин бит инде ул җырны башта үзем генә чыгарып җибәргән идем. Әмма ләкин теге бик данылган җырчы булмагач, бу җыр миңа калса үз потенциалын ачмады. Шуңа күрә миңа инде шундый фикер килде, әйтәм, берәр инде. Туктале. Коллаборация кирәк монда. Коллаборация кирәк. Фит ясарга кирәк. Танылган җырчы кыз белән. Эленең дилдәсе яшәгән улар, әйме? Шуннан. Шуннан. Башта дөресен генә әйткәндә, әйтәм, бәлки Ришатның үзенә тәкъдим ясаргадыр, дуэт ясарга әйтәм, әмма ләкин дөрес булмас. Сүзләре мәхәббәт турында. Аз генә хыялымны тыйдым да ул яктан. Һәм инде миңа калса Ришат хыял идеме ни? Юкса минем фантазия тагын да көчлерәк уйный башлады. Кисеп алырбыз. Шуннан. Ришат моны әйтеп үтәргә кирәк, җавап бирергә кирәк бу сорауга. Юк инде, әлбәттә Ришат белән дуэт җырларга, бәлки тормышка ул ашыр да әле, Алла теләсә. Һәм инде миңа калса, бу дуэт иң шәп килеп чыгарга тиеш иде Алия белән. Һәм миңа калса шулай килеп чыкты да. Әле менә шушы җырны чыгарганнан соң нинди сүзләр ишеттең? Ул бит инде менә син бу җырны җырлый идең бит инде. Кара әле Алия белән нинди дуэт башкардың дип мондый сүзләр килдеме? Нәрсәләр ишеттең? Нинди, бәлки ошатып бетермәүчеләр дә булгандыр. Ул яктан инде әлбәттә Ришатның фанатлары да язгалады диде. Шулай бергә. Тизирәнәм мин, тизирәнәм. Афәрин. Безнең радио тыңлаучыларыбыз да монда сәлам җибәрәсең, Биектау авылыннан. Биектау авылыннан. Балык бистәсе. Аларга да бик зур сәлам, туган ягым. Шуннан. Анды язучылар да булды, әлбәттә. Әмма ләкин дөресен әйткәндә, реакция бик яхшы булды. Чөнки үзем генә чыгарганда, ничек әйтим, 1% булса, 1000 прослушивание тыңлау булса, бу җырны инде 100 меңләп. Күбрәк. Әмма бер күбрәк тыңладылар. Шуңа күрә миңа калса, бу Алия ягыннан да дөрес адым булды, минем яктан да бик дөрес адым булды. Чөнки бу җыр Хит булып танылды. Рәхмәт әйтегез өчен. Шуннан да шулай булды. Шуңа күрә үзе әйтмәде ул, теге пауза алды, син әйтсен өчен. Мин сиздем. Карап, әллә нинди приемнары бар бу малайның? Күп кенә җырларны үзең иҗат итәсеңме? Автор башкаручы буларак. Менә бу җырны Янсам янармын җырын иҗат итте Айнур Сабирзянов һәм Резида Синдикова. Аның шулай ук тарихы бик кызык, сөйләп китәм. Теге елны бик тиз генә Марат Яруллин адымнарын ясады иҗатта. Шуңа күрә әйтәм, ничәп соң хит сайын хит чыгара. Ничәп хит сайын хит чыгара. Һәм мин үз иҗатымны бит инде телим башларга һәм уйлый башладым, ничегрәк, каян җыр табарга. Формула буларак тиешәме? Әлбәттә. Һәм инде карадым, беренче итеп, әйтәм, җырларын күбрәк кем яза икән? Хит җырларын. Карыйм, Айнур Сабирзянов. Номерын таптым, аралаштык, аңа инде бик зур рәхмәт. Мин танылмаган җырчы буларак ул миңа шундый җыр биргән өчен. Һәм инде карый башлам, кем аранжировкалар ясый. Күреп алдым, Нияз Валиев. Һәм инде җырны тотып, Ниязга килдем дә шул формула белән. Хәйлә керде икәнсең әле үзең. Бар эшне төпләп, уйлап эшләргә кирәк, шуңа күрә бу эшкә дә шулайрак килдем инде. Хәзер шул ук формула буенча эшләргә тырышасыңмы? Яисә инде башка юлларында эзлисеңме? Хәзер Ришат Тухватның янында йөрим. Искәндәр. Калганын ул уйласын диген, әйме? Шундый сүзләр булдымы? Юк, нигә сиңа иҗатка керергә? Нигә инде ул сиңа дигән сүзләр яңгырадымы? Син бер анда булып карадың бит инде, нигә яңадан кайтасың диючеләр булдымы? Дөресен генә әйткәндә, күбрәк дуслар булды инде. Дуслар алар шулай теге стимулирует та бит инде. Син бер нәрсә дә килеп чыкмый, бу нәрсә булмаячак. Якыннар, аларга бик зур рәхмәт. Дөрес эшлисең, эшең күп булса да, вакытың булмаса да, тырыш. Эшләмәсәң соңыннан үкенәсең. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Инде тыңлаучылардан әлбәттә беренче көннән ук теге начар критика, хейт дигән әйбер булмады. Шуңа күрә Димәк әлегә хейтерларың юк синең. Хейтерлар юк.
Аллага шүкүр. Әле барысы балдар дип Әйе, куйган. ашыкма. Ә менә бу иҗаттан адашып йөргән чорда, менә шу аралыкта нинди һөнәрдә булдың? Нинди өлкәдә эшләдең? Аны әйтергә ярыймы эфирдә? Әйтергә ярый, мин бүгенге көндә дә шул өлкәдә эшлим. Креатив индустриядә эшлим. Алга групп дигән компаниядә креатив директор булып Реклама эшлим. түгел, җәмәгать. Әйе, монсында инде кафе итегез. Нинди өлкә дип кенә сораган идем. Нинди оешмада димәгән идем. Телефон номеры, адрес. Вакыт бергәч инде бөтенсен дә тиз генә сөйләп бирәсем килә. Һөнәрең нинди дип сорый алайса? Мин Төзүче җитәкче. дип булам. Җитәкче. Ага. Җитәкче. Креатив группалар белән